Рөстәм Миннеханов Россияның Сириус мәгариф фонды җитәкчесен чәчәкләр белән каршылый. Елена Шмелева белән әңгәмә вакытында алар сәләтле балаларга һәм яшьләргә ярдәм итү, Сириусның безнең республикадагы үзәге эшчәнлеген киңәйтү мәсьәләләре буенча фикер алышты. Соңыннан Елена Шмелева республика үзәген шәхсән дә барып карады. Талантлы балалар һәм яшүсмерләр белән шөгыльләнүче республика үзәге эш юнәлеш буенча эш алып бара. Бу фән, спорт һәм сәнгать. Бүген Сириус федераль мәгариф үзәге җитәкчесе Елена Шмелеваны һәр тармак белән таныштырдылар. Биредә спорт мастерлары фән белән шөгыльләнә. Алар булачак галимнәр. Әдилә Габдрахманова Идел буе академиясенең магистратурасында укый. Фехтование буенча спорт мастеры. Бу лабораториядә без спортсменнарның функциональ хәрәкәтен тикшерәбез. Тикшерү нәтиҗәләрен без тренерларга күрсәтәбез һәм спортсменнарга аңлатабыз. Әлеге үзәккә биология фәне белән кызыксынучы мәктәп укучылары да килә ала. Алар биредә кеше организмы һәм андагы барган үзгәрешләр турында тирәнрәк белем туплый ала. Биредә космостан төшелгән фотосурәтләргә карап, җирдә барган күренешләрне өйрәнү мөмкинлеге бар. Күптән түгел монда махсус станция урнаштырылган. Аның ярдәмендә сурәт, цифрлы комплексларга тапшырыла. Өлкән сыйныф укучылары аны бүлмәдән чыкмый гына өйрәнә. Решаем разные задачи. Төрле өлкәләргә кагылышлы мәсьәләләрне хәл итә алабыз. Мәсәлән, авыл хуҗалыгында туфракның дымлылыгын, бөртекле культураларның торышын, урманнарда янгын чыгу куркынычын анализлап була. Лазер һәм аддитив технологияләр бүлмәсендә күбрәк студентлар шөгыльләнә. Алар тәҗрибәләр үткәрә. Мине монда чакырдылар, балаларга опытлар күрсәтергә, оптик опытлары һәм квантовый опытлары. Сәнгать бүлмәсендә бер юлы берничә юнәлеш белән шөгыльләнәләр. Бу рәсем ясау, балчыктан әвәләү, күннән мозаика эшләү һәм җыр. Были закуплены оборудование для занятий академической живописью. Академик рәсем сәнгате белән шөгыльләнү, балчык белән эшләү буенча халык һөнәрен үзләштерү өчен җиһазлар сатып алынды. Сәләтле балаларны ачыклау һәм аларга ярдәм итү республика үзәге 2019 елда ачыла. Ул Сириус федераль үзәге моделе буенча эшләнгән. Аның җитәкчесе Елена Шмелева Татарстан тәҗрибәсен югары бәяли. Среда создана уникальная. Биредә уңай мөхит булдырылган, укытучылар мәктәпкәчә яшьтәге балаларга да махсус программалар төзергә тиеш. Студентларга зуррак проектларда катнаша алу мөмкинлеге тудырырга кирәк. Шулай ук өстәмә белем бирү программаларына республиканың башка районнарында яшәүчеләрне дә җәлеп итү зарур. Яшьләрнең, балаларның, студентларның, аспирантларның, яшь галимнәрнең, остазларның килеп бергәләп эшләве, булган балаларның сәләтләрен ачу өстендә эшләве, ул безнең республикабызның түгел, илебезнең киләчәген тәэмин итүче фактор. Узган елда әлеге үзәктә 13 меңгә якын бала шөгыльләнгән. Укучылар һәм түгәрәкләр санын ел саен арттырырга җыеналар. Шулпан Касыймова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттөреп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.